Исәнмесез, эфирда яна сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Котлауларыбыз Бозатамак авылында яшәүче кадерле сеңлекәшебез, төпчегебезгә Ахметова Рәйфә Габбас кызына җиткерәсебез килә дип башланып китә җылы эчтәлекле хат юллары. Безнең сеңлебез Ахметова Рәйфә Габбас кызы 1971 елның 28 июнендә Бозатамак авылында яшәүче Фәнзилә һәм Габбас Мөхмүтьяновларның матур гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга аваз сала. 1977 елны туган авылының урта мәктәбенә 1нче сыйныфка укырга керә. Мәктәпне тик яхшы билгеләренә генә тәмамлап, арытаба Уфа шәһәренең җиңел сәнәгать техникумында белем ала. Сылу кыз булып буй җиткәч, 1991 елның 11 июнендә туган авылы, Бозатамак авылының иң уңган егете Ахметов Фәнүр Фәиз улы белән чәчләрен чәчкә бәйләп Нефтекама шәһәрендә тормыш башлап җибәрәләр. 1992 елның 1 июнендә мотор тормышларын тагында ныграк ямлап, мәхәббәт җимешләре кызлары Регина дөньяга килә. Ләкин чит җирдә солтан булганчы, үз туган авылында ултан бул дигән мәкалне истә тотып, туганнарыбыз 1995 елда туган авыллары Бозатамакка кайтып төпләнәләр. Шул елдан колхозның төрле тармакларында эшләргә туры килә туганыбызга. Тырышлыгы, эшкә җаваплы карау нәтиҗәсендә 22-нче партсъезд исемендәге хуҗалыкның фермасындагы гади хисапчыдан шул хуҗалыкның бош экономистына кадәр күтәрелә ул. Озак еллар әлеге үтә дә җаваплы һәм тынгысыз эшне алып бара ул. Эшендә ихтирам, хөрмәт казанган үз эшенең остазы ул. 2000 елның 2 июль көнне Фәнүр белән Рәйфәнең мотор тормышын тагында тулыландырып, икенче кызлары Юлиана дөньяга аваз сала. Ике кызларын да җил яңгыр тидерми яхшы тәрбия биреп үстерделәр. Олы кызлары Регина Мифтахетдин Акмулла исемендәге педагогия университетын тәмамлап, Уфа шәһәрендә укытучы булып эшли. Төпчекләре Юлиана быел Минзәләнең медицина колледжын тәмамлый. Сеңлекәшебез тормыш иптәше Фәнүр белән 30 ел бер-берсенә терәк булып, шатлык борчуларны бергә уртаклашып, бик матур итеп дөнья көтәләр. Ихата тулы мал-туар кош-корт асрыйлар. Киң күңелле, ачык йөзле, юмарт безнең төпчегебез. Барыбызга да терәк булырга тырышып яшиләр. Кайнанасы һәм үзебезнең әнкәебезгә дә зур булышы ул сеңлебез. Аны ямлы чәчәкле, җиләкле җәйләр алып килгән алтын юбилей белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Ныклы саулык, эшендә зур уңышлар, алдагы тормышыңның тагы да ямлерәк, уңышлырак булуын, тормыш иптәшең Фәнүр Фәиз улы белән тигез булып, кызларыгызның шатлыкларын уртаклашып, уңышларына сөенеп, изгелекләрен, игелекләрен күреп яшәргә язсын дип телибез. Безне шулай аралаштырып, очраштырып торучы изге юллар бер качанда өзелмәсен. Якты дөньяларга сөенеп, гомернең кадерен белеп кенә, исәнлек, саулык белән шулай киләчәктә дә бергә озын-озак еллар гомер итәргә язсын. Чәчәкләргә тиңлибез без синең балкып торган нурлы йөзеңне. Ихлас күңелебездән тәбриклибез юбилең белән без сине. Гел елмаеп, көлеп яшә әле. Бер качанда кайгы килмәсен. Йөзеңдәге кояш нуры һәр чак балкып торсын, һич тә сүнмәсен. Ихлас теләкләр белән барлык туганнары исеменнән олы апасы Фәнзәлия. Хөрмәтле юбилярыбыз Ахметова Рәйфә Габбас кызы. Алтын юбилейгыз котлы булсын. Шушы хатта язылган барлык изге теләкләргә кабул булып, киләчәк көннәрегез тагында бәхет, шатлыклар белән тулы булсын. Якыннарыгыз белән бергә бердәм булып, озын-озак еллар исәнлектә, саулыкта гомер итәргә язсын. Җырыбыз сезнең бәйрәм түренә юл ала.
Узды вакыт тизлеги белән сизмик калдым еллар узганын яшисезләр безнең алда әле туздарап yıllar uzanın 50 yaş bit ömür şiddet tugel 50 yaş bit eldirler şah Kungel haman 18'de kebek şaşlar güne bizning biraz Şulayda sağınaman Tavgı qabat pışkan yaralarını Nillan külemep köle şalvarlardan Yegit bulap girgen şaklarını 50 yaş bit gönmer şiddet tugel 50 yaş bit eldirler şak Şaşlar güne bizning biraz ak Unuttular yıllar kızlar güzellep Unga suluğa başını bırganda Şundağına aşık ile biraz Bu dünyaya aşık tuğanğa 50 yaş bit ömür şiddet tugel 50 yaş bit eldirler şah Kungel haman 18'de kebek Şaşlar güne bizning biraz ak yaş bit ömür şiddet tugel 50 yaş bit eldirler şah Kungel haman 18'de kebek Şaşlar güne bizning biraz ak 50 yaş bit ömür şiddet tugel 50 yaş bit eldirler şah Kungel haman 18'de kebek Şaşlar güne